إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Быел 2022 елда Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми рәвештә кабул итүенә 1100 еллык бәйрәм ителә. Шушы уңайдан тантаналы чараларның беренчесе Аллаһ сүзләрен язу белән башланды. Татарстанның Диния нәзарәте Коръәннең кулъязма мусхафын әзерли. Мусхаф җыелма дигәнне аңлата. 114 сүрәдән торган Аллаһ сүзләре 604 битлек китапка тупланган. Менә быелдан аны Казанда тулысынча кулдан язып чыгу ниятләнелә. Илмул хат фәнне яңартып, без бу эшне башлыйбыз. Һәм әлбәттә бу Коръән безнең китапларыбызга таянып эшләнәчәк. Беренче чиратта Фаваиду мухимма Марҗани хәзрәтебезнең китабы, икенче чиратта Муса Җаруллаһ Бигиевнең Тасхих Расмул хат дигән китабына таянып, аннан соң мировой стандартларга туры китереп, матур итеп, Шамаил сыман шулай язылачак дип өметләнәбез. Гыйльмул хат сәнгать төре. Һәм ул 1000 елдан артык ислам динендә яшәүче татар халкы мәдәниятенең дә бер өлеше. Коръәннең кулъязма мусхафын булдыру исә татар мөселман мәдәниятендә булган хаттатлык мәктәбен торгызу һәм Коръәнне әзерләү гырыфләрен кайтаруга юнәлдерелгән. Казан басмабызның шундый эшне форматы. Бу бер булсын, көнтели искесен Бу көнне дин кардәшебез Артур Писаренконың Фатиха сүрәсен яза башлауына күпләр шаһит булды. Аллаһның китабы белән бәйле әлеге гаять җаваплы эштә хаттат үзе генә түгел, берничә белгеч катнаша. Аларның киңәшмә төркемен дөнья күләм танылган мөселман галиме, Дубайның Коръән әзерләү комиссиясе башлыгы, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәселен дәвам итүче шейх Маъмун ар-Рави җитәкли. Кулъязма мусхафлар әзерләү тәҗрибәсе әлбәттә Сауд Арабстанында, аннан соң Төркия, Бәхрейн, Марокко һәм ислам дине таралган башка дәүләтләрдә бар. Раббыбыз ярдәме белән ул хәзер бездә дә булдырылачак. Татарстан мөфтие аңлатканча, бу бөек эш. Чөнки Коръән белән бәйле бар нәрсә үзеннән-үзе бөек була. Россия башкаласы Мәскәүдә узган 7-нче бөтен Россия Шихабетдин Марҗани исемендәге укулар да ислам динен рәсми рәвештә кабул итүгә 1100 еллыкка багышланды. Аны оештырган Россия Федерациясе мөселманнары Диния нәзарәте мондый фәнни чара белән үзенең гомуми эшчәнлек юнәлешен күрсәтә. Гади итеп әйткәндә, биредә динилек белән бергә фәнни эшчәнлеккә өстенлек бирелә. Һәм нәзарәт составына кергән Мәскәүдән төрле ераклыкта урнашкан мәхәллә имамнары мондый чараларга килеп, тарих һәм археология, теология һәм фәлсәфә, политология һәм социология өлкәсендәге мәртәбәле галимнәрнең чыгышларын тыңлый, фикер алышуда катнаша. Бер диннең мәшрик белән мәгъриб арасына таралуы ва нуры белән бөтен дөньяны, дает, то есть смотрите масштаб. Ва нуры белән, то есть сегодняшний запрет, выдуманный в интернете, это свет, это тьма. Без исә 1100 еллык бәйрәм сәбәпле Мәскәүдә узган әлеге чарадан файдаланып, Россиянең ерак өлкәләреннән килгән имамнарның кайберләре белән аралаштык һәм шул төбәкләрдә яшәүче мөселманнарның хәлләрен сораштык. Байкал районы төбәгендәге халык күләме 1,1 халык белән тора. Шулардан гына, шуларның 0,3% гына мөселманнар. Ягъни бүгенге көндә санлап әйтсәк, 7-8 мең тирәсе мөселман булып тора. Татарлар бар дип әйтергә була, әмма үзләренең телләрен әкрен-әкрен онытып баралар, чөнки уже силге вакытларыннан бирле башлап кушма гаиләләр барлыкка килгән, халык үз динен оныта башлаган, телен оныта башлаган һәм дә шунлыктан бүгенге көндә татарлар күләме кызганычка каршы Байкал төбәгендә бик аз. Бирегә бөтенләй башка имамнар җыелган. Россия төбәкләрендәге мөселманнарның хәлен Татарстан мәхәлләләре белән чагыштыру дөрес үк булмаса да, андагы имамнарның эшләре 1000 кат катлаулырак икәнлеген аңлыйбыз.
хакимият башында торган башка милләт һәм башка диндәге җитәкчеләр белән дә, төрле милләттән булган дин кардәшләр белән дә мөнәсәбәтләр уйланылган, нигезләнгән һәм дустана булырга тиеш. Шушы төрле телләрдә сөйләшкән, төрле гырыфләр тоткан төбәк мәхәлләләрен бер бөтен итеп, барыбер татарлардан булган имамнар тота. Мәнфәгатьләрне уртак итеп, безнекеләр кайгырта. Тарихка карасак, 20 гасырда Ирактың чыгышта мусульман халыклардан күбесе татар иде. Татар, Урал, Башкырт, казахлар иде, Кавказиядан килгән мусульманлар бар иде. Ләкин 21 гасырда Урта Азиядан күп килүче мусульманлар булды. Шуның өчен кайбер безнең милләттәшләребез кире авылларына, шәһәрләренә кайта башладылар. Шуның өчен аз гына үзгәреш булды мусульманларның саны хисабы буенча. Шуның өчен төрле хәл була. Без җитәкләп барганыбыз мәхәлләләр, назаратларга караганда. Хәтта кайбер шәһәрләрдә җәмәгать нинди, шундый телдә дә вагыз сөйләүчеләр бар. Мәсәлән, Артем шәһәрендә анда җәмәгать таҗиклар. Вагызларда бөтенесе таҗикча алып баралар. Анда бер мәсҗид шикелле бер бина булса да, анда таҗик телендә, фариси телендә вагызлар алып баралар. Кайбер мәхәлләләр булырга мөмкин үзбәк телендә, кыргыз телендә. Чөнки аларның җәмәгатьләре 1000 кеше кыргыз утырган җирдә анда татарча сөйләп булмый инде. Шуның өчен үзәк җирләрдә диния назараты безнең яки ул теге столицаларда biz rus tilində vağazlarını сөйлибез. Үз диния назараты безнең хәзрәтләре бөтенесе татар булса, ич собранияларны үз телебездә үткәрергә мөмкин, ләкин халык белән аралашкан вакытта халыкның телендә яки бөтен халыкларның аңлаган телендә сөйләшергә тырышабыз. В Свердловской области действует около 100 религиозных организаций мусульманских. Есть целые деревни, районы компактного проживания татар и башкир. Это та часть, которая ближе к границе Башкирии. Вот. В Екатеринбурге есть мечети, я сам работаю имамом хатыбом еще. Служу в мечети города Верхняя Пышма, где больше 10% татары и башкиры, медная мечеть, которую построила Уральская горно-металлургическая компания. А медные ее назвали потому, что купола были покрыты медным таким слоем. 33 яшьлек Артур Хәзрәт Мөхәддинов Россия Федерациясы мөселманнары диния нәзарәте мөфтиенең Урал федераль төбәгендәге вәкил итеп 2016 елда билгеләнгән. Свердловск өлкәсе имам мөхтәсибе булып эшли. Шул көннән башлап ул әлеге төбәктәге мөселманнарның проблемнарына чумган. Алар әз түгел. Иң зурысы мөселманнар ашчылыкта яшәгән Россия төбәкләрендәге кебек үк Екатеринбургта да җәми мәчет кирәк. Шулай да гыйнвар ае ахырында бу шәһәрдә мөселман зиратын саклап калуда өмет уятырдай шатлыклы хәбәр дә иреште. Урал төбәге башкаласының татар-башкорт зиратындагы данлыклы меценат сәүдәгәрләр Агафуровлар гаилә каберлегенең Свердловск өлкәсе мәдәни мирас объектлары реестрына кертелүе мәгълүм булды. Бу төбәк мөселманнары өчен генә түгел, гомум татарлар өчен бик мөһим яңалык. Югыйсә Екатеринбург шәһәре үсүе белән зират урынында йортлар төзелү куркынычы бар иде. Тарихи төрбәне бәяләү белән шөгыльләнгән белгеч Олег Букин язуынча, айрым бер һәйкәлне сак астына алып, бөтен бурынгы мөселман каберлеген коткаруга җитди адым ясалды. Мы же лично, как Духовное управление мусульман Свердловской области, планируем проводить мероприятия и научно-практические конференции, мероприятия, направленные на сохранение исторического кладбища города Екатеринбурга, ее старое название Гамитанское кладбище, где у нас служат хазраты, которые еще помнят, как их дедушки, когда они были молодыми, дедушки ходили на это кладбище, там молитву читали, вот рядом с кладбищем джума молитву. И в том числе на поддержание, значит, этого. По медресе мы пытаемся этот вопрос, несмотря на то, что он встречает очень много препятствий, чисто технического такого плана. Хотели бы реализовать именно в этом году. Если у нас получится, это будет большое дело. И вопрос, естественно, с соборной мечетью. Вот, надеемся, что он получит какое-то решение. Вот. Ну, мы будем стараться тоже со своей стороны что-то предлагать, всячески решать.
Юбилейные торжества инициированы президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным, который поддержал наше соответствующее обращение к нему в ходе онлайн-встречи по случаю Дня народного единства 4 ноября 2020 года. Россия Федерациясы мусульманнары диния нәзарәте рәисе Равил Хәзрәт Гайнетдин мәрҗани уйкуларында имамнар алдында чыгыш ясаганда, Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми рәвештә кабул итүенә 1100 еллыкның билгеләнү тарихында искә төшерде. Һәм бәйрәм итү проекты 5 ел буена өлгерде диде ул. Сер булырга тиеш түгел әле 2016 елда әлеге тарихи вакыйганы бәйрәм итү кирәклеген Равил Хәзрәт үзе күтәргән иде. Бу дәүләт югарлыгында хупланып Россия Федерациясе президенты Владимир Путин 1100 еллыкны бәйрәм итү чараларын үткәрү өчен оештыру комитетын төзергә боерды. Әлеге фәрман нигезендә истәлекле дата бөтен Россия күләмендә билгеләп үтеләчәк. Һәм аңа багышланган чаралар Татарстанда гына түгел, Россиянең төрле өлкәләрендә ел дәвамында уздырылачак. 1100 ел уңайыннан без Забайкал төбәгендә үзебезчә төрле чаралар үткәрергә планлаштырдык. Мәсәлән, ул иң беренчесе Чита шәһәрендәге төзелгән үзәк мәчетнең җирене фида иткән ул инде Рахматулла Ниматуллинның булган аның йортын төзекләндерү, реставрацияләү. Икенчедән, быел безнең үзәкләшкән диния нәзарәтенә 10 ел була. Шуны үткәрергә телибез һәм дә Чита шәһәренең үзәк мәчетенең 115 еллыгы. Шушы бәйрәмнәрне, чараларны бергә үткәреп, аның белән берлектә тагын Могочи шәһәрендә, Нерсинг шәһәрендә һәм Боржи шәһәрендә мәчетләр ачу планнарда куелган. Түбән Новгород шәһәрендә тарихи мәчетне торгызу ниятләнелә. Аның проектын нәзарәт заказлаган инде. Тик мусульманнарның нияте әле шәһәр хакимияте һәм башка халыклар тарафыннан хупланмаска да мөмкин. Әмма 1100 еллык бәйрәм сәбәпле өмет бар. Кайчандыр данлыклы булган Ярминкә мәйданында мусульман гыйбадәтханәсе император фәрманы белән үк төзелгән була. 19 гасыр башында күтәртелгән мәчет Россиядә салынган таш мәчетләрнең берсе булып 100 елга якын хезмәт иткән. Ул инде юк ителгән булса да һәм аның урынында ук булмаса да Нижгар мусульманнары тарихи гаделлекнең кайтарылуына һәм заманча рәвештә гәүдәләнүенә бик өметләнә. Хәзерге вакытта килеп чыкты шундый нәрсә сезгә бит безгә матур итеп зур яхшы мәчет менә эшләп күрсәттеләр эскизный проектта. Тик безгә әйтәләр, сез бит иске мәчетне торгызасыгыз килә дип әйттеләр. Шуңа күрә шундый мәчет төзегез дип безгә хәзерге вакытта әйтәләр. Ә ул мәчет ул инде 19 гасырда башында төзелгән мәчет, ул нинди мәчет булган? Әйтәбез, анда 200-300 кешелек мәчет булган, шуны яңадан торгызыгыз дип әйтүчеләр бар. Шуңа күрә хәзерге вакытта әйтәсем килә, әңгәмә алып барабыз. Менә инде губернаторга да мөрәҗәгать иттек. Хәзерге вакытта менә шул сүзләр белән хәзер әйтәсем килә. Инде Равил хәзрәт, мөфти хәзрәт үзенең тоже мөмкинлеге белән әлбәттә мөрәҗәгать итәр дип уйлыйбыз. Һәм мәчет ул безнең булырга тиешле инде ул вакыттагы мәчет түгел, хәзерге вакытта үзенә ул элементларны үзенә керткән, тарихи элементларны үзенә керткән, ә шулай да бүгенге көнне заманча яңа мәчет булырга тиешле дип әлбәттә өметләнеп торабыз. Ватан тарихының гаять әһәмиятле чорына керде. Идел буе Болгар дәүләте халыкларының ислам динен рәсми рәвештә кабул итүенә 1100 еллык уңаеннан федераль дәрәҗәдә расланган проект 71 өлештән тора икән. Анда бөтен Россия буйлап башкарылачак эшләр билгеләнгән. Аларның кайберләре белән 12 гыйнварда Казанда узган оештыру комитеты утырышында Татарстан Республикасы хөкүмәте рәисе урынбасары, Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев таныштырды. Мәсәлән, быел ук төзелеп бетмәсә дә Казанда да җәмигъ мәчетенә нигез ташы салыну ниятләнелә. Планда архитектур һәйкәлләрне торгызудан һәм яңаларын төзүдән тыш рухи мираска да урын бирелгән. Мәсәлән, Россия халыкларының милли әдәбият фестивален үткәрү, Болгар шигыренә караган язма ядкәрләрне барлап китап итеп бастыру, тәкъдим итү һәм башкалар. Әдәм баласы кем генә булса да, кайда гына булса да, ана сөте белән кергән туган телен һәм балачактан күреп үскән рухи кыйммәтләрне җирсеп яши.
Шуңа күрә Мәскәүдәге Җәмигъ мәчетенә җомгага 40-60 мең мөселман килә. Аларның 10 меңе генә мәчет залларына сыя. Калганнары намазны ишек алдында һәм хәтта урамда да укый. Бу күренештә бер сүзсез башкалада мәчетләр җитмәү проблема ярылып ята. Шул ук вакытта Аллаһка инанганнарның ихтыяры нинди булганлыгы күренә. Идел буе Булгарында исламның рәсми рәвештә кабул ителүенең 1100 еллыгы белән Россия башкаласының карлы урамында сәҗдәгә киткән Урта Азиядан килгән кардәшләребез белән ни бәйләнеше бар дияр кемдер. Ә ул бар. Чөнки безгә үзебезне тану, тарихыбызны белү һәм лаеклы алмаш тәрбияләү мөһим. Аннары 1100 еллык бәйрәм ул рәсми дата гына түгел. Ул безнең тарихыбыз һәм хөкүмәт дәрәҗәсендә генә түгел, ә һәр мөселман өчен мөһим вакыйга. Федераль дәрәҗәдә үткәргән вакытта кишләрнең, гади кишләрнең, имамлар башка булсын, аларның күп шундый әсәрле, күп әсәрләр калдырга тиеш шул тарихи вакыйга. Ни өчен? Чөнки тарих ул бер тарих. Әлбәттә, без бүген укыйбыз, аңлыйбыз, аңлатабыз, вот шулай булган, тегеләй булган. Ул кызык, әлбәттә, ул кызык. Ләкин ул узачак. Бөтен тантаналы шундый чаралар, алар узачак, ашаган ашлар онытылыр, ләкин нәрсә калыр киләсе вакытларга? Нинди сез китап бастырдыгыз, нинди мәчет ясадыгыз, нинди мәдрәсә, нинди яңа фикерне сез тудырдыгыз? Чөнки яңа фикерне тудыру, яңа фикер белән башкаларны тәэсир итү бүгенге секендә ул иң мөһим безнең чарабыз, вазифабыз. Шуңа күрә Раил хәзрәт әлбәттә игътибар итте мәчетләрне ачу һәм салу, яңаларны һәм искеләрне. Мәсәлән, Түбән Новгородны алган вакытта, Түбән Новгородта бөтен дөньяга, бөтен әлемгә мәшһүр булган, атаклы булган мәчетебез, Мәкәрҗә мәчетебез, Ярмәркә мәчетебез дип әйтәбез. Ул 20-нче асырның башында аны җимерделәр, ләкин аны кайтырга, яңадан торгызырга ул безнең вазифабыз, бурычыбыз. Шуңа күрә шул мәчетне торгызу рәсми рәвештә программага куелды. Әйтик, инде безнең Мәскәү тарихи татар мәчетебез, җәмигъбез татарский урамында. Әлбәттә, ул Мәскәү шәһәре өчен беренче таш мәчете. Шул мәчеткә 200 ел тула. 23-25 елларда біз уздырачакбыз бу мәчетнең 200 еллыгын. Яңа шәһәрләр, яңа мәхәлләләр ачылды. Казахстанда, Омскта булсын Казах мәчете. Беренче казахларның орнаменты белән ясалган күркәм шундый бик матур мәчет ул дышлай ачылачак шул көннәрдә. Сәүдәгәрләр бу дөньяның төрле шатларыннан, сәүдә белән гөрләп торган данлы шәрык якларыннан, Иделдәге дулкын белән тарткалаша, агылганнар төрле якка, агылганнар Болгар аша. Среди татарского мусульманского населения широко распространено мнение о том, что ислам волжским булгарам, именно волжским, проник уже в VII веке. Мәскәүдә узган мәрҗани укуларында катнашучыларга исламның борынгы болгарлар җирендә таралуы турындагы фикерләр хакында Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең археология институты директоры урынбасары профессор Фаяз Хуҗин сөйләде. Һәм легендалардан алып фәнни фактларга кадәр 3 версия барлыгын әйтте. Аларның иң нигезләнгәнендә Идел буе Булгарында исламның рәсми кабул ителүе 922 ел дип карала диде ул. Алайда болгарлар җирендә ислам дине таралуы аннан да иртәрәк вакыт белән билгеләнә. Хәзерге Россиягә, Төньяк Кавказга һәм ары Гарәп-Хәзәр сугышлары вакытында аерым алганда 737 елда хәзәрләрнең җиңелүеннән соң ислам дине үтеп керә башлый. Ә болгарлар Хәзәр каганлыгында яшәүче төп халыкларның берсе була. Фаяз Шәрип улы сөйләгәнчә 7-нче гасырның 2нче яртысыннан 10нчы гасыр ахырына кадәр яшәгән Хәзәр каганлыгында ислам таралуының археологик дәлилләре узган гасырның 80нче елларында табылган.
Моның белән бер рәттән Дон буенда тикшерелгән мөселман каберлекләре инде 9 гасыр белән билгеләнә икән. Һәм бу төрле сәбәпләр аркасына Идел буена күченә башлаган болгарларның өлешчә исламлашуы турында сөйли. Менә без һаман Алмыш хан дип сөйләргә яратабыз, әйме. Аның бит шын мөселманча исеме Җәгъфәр бин Габдулла. Җәгъфәр ибн Абдаллах дип тә әйтәләр аны. Ни өчен? Чөнки ул менә шу 922 елга тикле 20 ел элек 902 елда шул мөселман исеме белән акча суга башлый. Бу бит инде Җәгъфәр генә мөселман булмаган, башкалар да аның яраннары, якын кешеләре, туганнары һәм umuman болгарларның бер өлеше ислам динен тоткан дигән сүз. Шул вакытларда ук инде. Бу бер факт. Икенче факт. Ибн Рүстә дигән фарсы тарихчысы һәм географы үзенең китабында яза болгарлар турында. Китап язылган 903-913 еллар аралыгында. Ул энциклопедик характерда беренче томнан торган. Аллага шөкер, аның бер томы сакланып калган һәм шул томда ул болгарлар турында яза. Аны да барыбыз белә, аның язганнарын. Ул әйтә, болгарларның хәтта авылларында ди мәчетләр бар ди. Һәм ул мәчетләр каршында башлангыч мәктәп дип тәрҗемә итәләр аны, шул мәдрәсәләр инде. Һәм ул мәдрәсәләрдә имамнар, мәзиннәр укыта. Менә шундый сүзләр бар. Аннан соң өстәп тә куя, ул болгарларның киемнәре мөселманнарныкы кебек ди. Аларның зияратлары да мөселманнарныкы кебек ди. 903 елда язылган нәрсә, димәк, аның бу язган әйберләр бит 10 гасырга гына түгел, 9 гасырга да карый дигән сүз. Шын галимнәр дәлилләр белән генә эшли һәм шул нигездә генә тарих китабын яза. Алар бер төймә яки шүлмәк ватыгы белән дә, кабер ташында сакланган сүз яртысы яки сурәт очы белән дә бөек мәдәниятләрне ачарга мөмкин. Шунысы кызыклы, чырлар бер-берсеннән гасырлар белән ерагайган сайын үткәнгә дәлилләр үскәрәк калка. Әйтерсең лә, тамырларыннан ерагайган адәм баласын кемдер кабат туры юлга күндерергә тели. Бездәге ислам ул ничек Болгар ханы Алмыш хан Әхмәт ибн Фадлан белән инде диспут үткәрерлек мәзһәбләрнең аермалары һәм гыйбадәттә ничек бу мәзһәбтә, ничек икенче мәзһәбтә икәннәрне ул аера белгәнлеге, гыйлеме булганлыгы Әхмәт ибн Фадланны да шаккаттырган. Шуңа күрә бездә мәзһәбләрне дә белү, бездә төрле халык, төрле дин белән яшәгән вакытында ислам һәм мөселманнар үзенең урынын тота белү, мөселманнарга яхшы мөнәсәбәт булсын өчен башкалар белән ничек яшәргә кирәклекне аңлау һәм шушы Коръән Кәримнән чыккан гуманизм, инсанлык әсәрен алар бөтен халыкларга таныткан. Шуның өчен безнең татар халкы исламны Финляндия булсын, Швеция булсын, Эстония, Литва, Латвия, Беларусь, Украина һәм башка Азия илләренә, хәтта Харбинга, хәтта Токиога барып, татар мәчетләре салдылар. Мин әйтмим, Казакстан, Кыргызстан җирләрендә, Үзбәкстанда хәтта. Шуның өчен безнең мәгърифәтле, акыллы, киң карашлы, киң күңелле исламыбыз ул бөтен халыкка, башка диннәргә дә аңлашылганга күрә, бездә ислам саклана, мөселманнар үзләренең урынын алып яши. Хәзерге без була торган Болгар җирендәге архитектур һәйкәлләр Идел буе Болгар дәүләтеннән соңгы Алтын Урда чорына карый. Алары да безнең көннәргә харабә хәлендә генә ирешкән. 10-12 йөзләрдә Болгар шәһәре дәүләт башкаласы. Идел буе Болгар дәүләте үзе ислам дине таралган иң ерак төньяк ил булган.
Бу җирләрнең кадере матди түгел, ә рухи байлыкта. Чөнки ислам дине татарларның яшәү кыйбласын билгеләгән. Аның нигезендә безнең 1000 еллык мәдәниятебез үскән. Аны саклыйсы, әлбәттә, киләсе буынга да җиткерәсе килә. Бүгенге көндә безнең Идел буе Болгар дәүләтендә исламны рәсми рәвештә дәүләт дине итеп, аны игълан иткәнгә 1100 еллыкны бәйрәм итә торган елыбызда Аллаһ Раббыбыз хәерле башлангычны насыйп итсен. Шушы безнең бәйрәмебез илебездә халыклар арасында дуслык, татулык, тынычлык, иминлек булуга сәбәп булса иде. Бер-беребезне аңлап, бер-беребезне белеп, бер-беребезгә хөрмәт хисләре белән гомер кичерергә Аллаһ Тәбарәка ва Тәгалә насыйп булса иде.